Чувашстан Республикасы, Комсомол районы, Тишкантеп мәктәбенең 8-нче сыйныф укучысы Юсаева Зәлинә, Габдулла Тукай тәэсир. Гомернең иң читен, җайсыз, уңайсыз бер минутында, әгәр янсам каты хәсрәт вә кайгының минутында, уким тиз-тиз күңелдән, бер гаҗәеп сүрә Коръәннән. Газаплар мәгънәви бер кул белән алынадыр җаннан. Оча диләм бәдән шик-шөбһәләр, һәм мин җылый башлыйм. Яңакларны мөкатдәс күз яшем белән эҗли башлыйм. Бөтенләй сафлана күңелем. Укыйм иман, булам мөэмин, килә рәхәт җиңеллекләр, хәлас булам авырлык дин. Худая, син тыйган эшләр тәмам әктәк вә әбтәр дин. Иям башым сәҗдәгә, Аллаһы хак, Аллаһ.